Район буенча коронавирус белән авыручылар санының артуы күзәтелә. Узган ел 1808 кешегә ковид диагнозы куелган булса, агымдагы елның 8 аена бу сан 2000-нән артып киткән. Узган атна эчендә генә 23 кешедә әлеге инфекция булуы ачыкланган. Отмечается тенденция прироста заболеваемости. Это каждую неделю в июле где-то плюс 6-7 человек за неделю отмечается. Но хочу отметить, что несмотря на то, что заболеваемость больше, чем в прошлом году, у нас меньше тяжелых случаев. Пневмонии у нас уже в этом году отмечается меньше. Ковид бездән китте дип әйтергә ашыкмыйбыз. Ул янәшәдә вакыт-вакыт үзен белдереп тора ди белгечләр. Ширдән саклану өчен вакытында прививка ясату, профилактик чараларны үтәү, битлекләр киюдә уңай тәэсир итә. Коронавируска каршы вакцинаны үзәк дәвахананың прививкалар ясау кабинетында, Яңа шәһәрдәге поликлиникада, Искезәйдәге амбулаториядә ясатырга мөмкин. Вакцинация остается необходимой. Мы, медики, практически все переболели. Несмотря на это, мы продолжаем вакцинацию каждые 6 месяцев. О том, что мы переболели, не дает такого устойчивого иммунитета, как после вакцинации. Дәваханәгә мөрәҗәгать итүчеләрнең күбесе температура, ютәл һәм тамак авыртуы белән килгән. Авыручылар арасында өлкәннәр генә түгел, балалар да бар ди табиблар. Аларның күбесе диңгез буенда кеше күп тупланган лагерьларда ял итеп кайтучылар. Адилә Борһанова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.